Abdullah Efendi, biz indi sizni qarşı algan kunlik bu сөйләшүне башламакчы да иткән идек, әмма вакыты ул түгел иде. Хәзер дәвам итсәк мәгъкүлдер. Әл-хасил мәгърифәтчелекнең көче җитмәгәч, җибрүдән мәгънә булмагач, милләтне уяту, аны тәрәккыят юлыннан атлату өчен ниндидер бүтән уйларга кирәк. Менә мин хусусан мондыйрак фикердә. Безнең милләт тырыш милләт. Эш өчен туган айыга кыллы милләт. Шуңа күрә дә безнең сәүдәгәрләребез башка сәүдәгәрләр арасында үзләренең маһирлыклары белән аерылып тора. Әмма бүген кырык тартмачылык белән генә ерак китеп булмый. Милләтебезнең завод, фабрик тотучылары күбрәк кирәк. Абруйлы кешеләребез кирәк. Мәскәүгә, Петербурга барамы, башка мәмләкәтләргә чыгамы, ничектер мискенләнеп, мең тәнкәтеләнүче түгел, миллионнар белән эш итүчеләр кирәк. Алар бүген бездә юк дәрәҗәсендә. Хәзер Аллага шөкер, күзгә күренә башладылар, инде аларның күп булуы кирәк. Ул чагында Габдулла әфәнде без кемнеңдер аягына бассак та, безнең якабыздан алмаячаклар. Алар киресенчә гафу үтенәчәкләр. Алар Габдулла әфәнде милләтнең арка терәге булалар. Ул чагында җыйналып барлык фәннәр, университетлар ачуда җиңел булачак. Татарларны бигүк санлап бетермәгән хөкүмәт тә кулларында зур капитал булган милләт белән санлашырга мәҗбүр булачак. Югыйсә, думада безнең депутатларны барга да санамыйлар, аларның моңы зарын тыңлаучы да юк. Шуннан ниши инде милләт? Әлбәттә, йоклый. Ә менә шул чагында безнең тавышыбыз ишетелсә, милләт аны ишетеп уяначак. Без бит әле менә шушындай халыкны күкрәк тутырып сулаячак. Социалистлар ихтилал ди. Революция ди. Кирәк ихтилал. Әмма халлар ихтилалы түгел, мәртәбәле, мөхтәбәр каһарманнар ихтилалы. Кым җыелып таш булмый, кыл җыелып баш булмый. Менә шулай Габдулла әфәнде. Булай булгач, Хәсән әфәнде, ох итәрлек урында юк. Капиталистларыбызның уршуын генә көтәсе калган икән. Нигә көтәсе? Ни өчен көтәсе? Беребезне-беребез үстерәсе, беребезгә-беребез ярдәм итәсе. Хуш, алай да булды ди. Безнең капиталистларыбыз Мәскәү, Петербург, Европа капиталистларының борнына чиртеп сөйләшә башлады ди. Патша белән дә кочаклашып күрештеләр ди. Менә мин аңлап бетермим. Мулла малайларының кирәге бетә мәйданнары безгә кәфен әзерли башларгамы? Габдулла әфәнде, ялгыш әйтелгән сүзне үстермәгез. Әйтелсә дә ул сүз сезнең кебек мөхтәбәр кешеләргә әйтелмәде. Хәтерегездәдер, мин сезгә әйткән идем, әгәр дә без милләтнең матди ягында торабыз икән, сез рухани ягында. Димәк, без татар байларын күкләргә чөеп, шигырьләр язарга тиеш булабыз. Ни өчен байларны? Байларның да төрлесе була. Сезне ничек язарга өйрәтү безнең эшебез түгел. Сез инде былай да укымышлы зыялыларыбыз кирәк дип язасыз. Тик ул зыялыларны мескеннәр арасыннан түгел, көчлеләр арасыннан эзләргә кирәк. Бик кызык булып китте бит әле бу. Ничә миллион татарның яртысы капиталист, яртысы шигырь язачак. Типтереп яшәячәк без, Тик бер ягын гына уйлап бетерәсе бар, Хәсән әфәнде. Татар капиталистларының завод, фабрикларында кемнәр эшләр? Урыслар белән башка милләтләрме? Арттырып җибәрмик, Габдулла әфәнде. Сезнеңчә шулай килеп чыга бит инде, Хәсән әфәнде. Әгәр аларның эшләргә теләкләре булмаса, әгәр аларның да байысы килсә, без ул турыда баш ватмыйк. Без үзебезнең милләт турында сөйләшәбез. Хәсән әфәнде, сезне кимсетергә уем да юк. Сез бәлкем ихластан сөйлисездер, милләт өчен борчылып сөйлисездер, әмма бит сез акчаның, байлыкның нәрсә икәнен миннән яхшырак беләсез. Беренчедән, акча булган җирдә бердәмлек булмаячак. Шул ук татар байлары әрләшеп сугышып бетәчәкләр. Икенчедән,
Башка милләтләрне юләр балыкка санау үзе бер юләрлек. Татарлар баяганда алар браво, әфәрин дип кул чабып торырлармы? Һәм инде өченчедән, акча бит ул, байлык бит ул күктән иңми, аны бит кемдер эшләп табарга тиеш. Байыр өчен кемдер эшләп тапканны кемдер талап алырга тиеш. Кемдер түзәр дә үзен талатырга теләмәс. Менә бит хикмәт нәрсәдә, Хәсән әфәнде? Сез нәрсә инде күптән билгеле булган бу хакыйкатьне белмисезме? Әллә белергә теләмисезме? Әллә юләр балык дип миннән көләсезме? Габдулла әфәнде. Әгәр дә сез үзегезнең фабрикта эшләүче татарларга күбрәк түләп, башкаларга азрак түләсәгез, мин нидә булса аңлар идем әле. Хыялга бай милләтче дияр идем, әмма бит сез татарын, урусын, чуашын барысында бер тигез талайсыз. Тигезлисез. Мин дә тигезләү ягында, әмма малны гадел итеп, төгәл итеп бүлеп тигезләү ягында.